Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Бәйрәм яллары дәвам итә. Бүгенге студияга без 23 февраль Ватанны саклаучылар көне уңаеннан җыелдык. Солдатта булган диләр дип исемләнгән тапшыруыбызда без сезне районыбызда яшәп иҗат итүче, армия сафларында хезмәт иткән, җыр моңга оста һәм гашыйк райондашларыбыз белән таныштырырбыз. Алар белән аралашырбыз һәм алар башкаруындагы иң матур җырларны карап үтәрбез. Бүгенге кичне зәңгәр экраннар каршында безнең белән бергә ял итеп уздырыгыз. Безнең беренче кунагыбыз Иштуган урта мәктәбе директоры, үзешчән башкаручы Анатолий Макаров. Исәнмесез, Анатолий Владимирович, бәйрәм белән сезне. Исәнмесез, хәерле кичләр, рәхмәт. Рәхмәт, бәйрәм белән. Кайчан, ничәнче елда хезмәт итүенә карамастан, егетләр армия тормышын онытмый. Ул еллар мәңгелеккә хәтердә уелып кала һәм кешене гомер буе озатып бара. Бу сездә дә шулай икәнлеген без беләбез. Инде очрашып сөйләшкән вакытта да сез армия елларын бик еш искә аласыз. Шулай бит? Шулай. Хәзер бу хакта тулырак сөйләр өчен сүзне сезнең үзегезгә бирик әле. Рәхмәт. Мин инде армияга Казан дәүләт университетыннан соң 5нче курсны укып бетергәч, июнь аенда бардым. Инде шулай кызык килеп чыкты ул. 5 ел уку дәврендә инде дипломны да выпускныйга эләгә алмадым инде мин кызганычка каршы. Инде 18 июнь 2009 ел иде ул. Мин инде Саба военкоматыннан призваться ителдем. Шуннан мин внутренние войска, Нижегородская область, Саров дигән инде бараңгы шәһәр, закрытый город дип атала, зато дип атала. Шундый шәһәрдә внутренние войскада без анда секретный частьта служить иттек дип әйтсәм дә була. Димәк, ниләр эшләгәнен сорап булмый. Ниләр эшләдек дип әллә нәрсә үзем шәхсән әллә нәрсә аны хәтле секретный бер шәһәр дип әйтә алмыйм. Инде стрелковый ниде безнең рота иде. Безнең дивизия иде ул. Шунысын әйтеп китәсем килә. Дивизия инде ул бер үзе зур военный шәһәр шикелле җир. Шундый зур структура, инфраструктура дип әйтик. Шунда караулларга йөрдек инде. Инде менә караулларда аз гына постларда да торырга туры килде беренче вакытта. Аннары караулда анда солдатлар белән бит инде барасың, анда повар эшендә аз гына алып барырга туры килде. Аз гына ул ягы да бар. Менә хәзер мәктәптә, мәгариф өлкәсендә дип әйтик, хәрби патриотик темага игътибар җитәрлек биреләме? Мәктәп директоры буларак шундыйрак сорау да бирим әле үзегезгә. Бүгенге көндә патриотик направление, патриотик юнәлешне мәктәптә бирәләр дип әйтә алам. Чөнки инде үземдә эшкә кергәч тә балаларга гел линейкаларда әйтәм инде, ул менә егетләр армияга барсагыз шулай була, тегеләй була дип. Инде менә бит инде biz birinchilardan bo'lib Саба rayonында lineykalarda erta bilan Татарстан гимнын, Россия Федерациясының гимнын башкара башладык бит инде. Инде ул элементлар әлбәттә армиядә дә бар. Разводлар вакытында ул көн сайын була. Анда инде без гимнны башкарайык. Шундый моментлар инде ул барыбер патриотический дип бара бит инде. Инде әлбәттә үз туган ягыңны ярату, якыннарыңны ярату дигән әйберләр әлбәттә булырга тиеш. Мәктәптә андый юнәлешләр бирелә дип әйтә алам. Армиядан үзгәреп кайттыгызмы? Мин алай үземне нитә алмыйм, но якыннар белән сөйләшәм. Үзгәрдең диләр инде. Грубырак булдым дип тә әйтәләр иногда. Кайбер вакытта анда бит инде армиядә нитеп утырып булмый. Анда үз дөнья, үз менталитет дип әйтик инде. Җитди булырга кирәк шулай. Инде университеттан соң аз гына икенчерәк инде барыбер. Инде яшьтә бары 22 яшье, 18 яшьлек егетләр мәктәп бетергән. Аз гына кайбер әйберләре аңлашып бетмитергән җирләре бар иде. Ну, бер ел эчендә үземдә шунда ул дөньяга кирип киттем. Армиядагы хезмәт иткән көннәремне инде шундай җылы гел истә хәтерләп кешеләргә дә гел сөйлим. Менә булачак армияга баручы егетләргә дә инде барсыннар дип әйтәсем килә.
Сезнең вакытта хатлар алышу бар идеме, әле инде телефон аша элемтәгә кирдегезме якындарыгыз белән? Мин шундый переходный момент дип әйтим, соң вакытта хезмәт иттем, чөнки ул вакытта инде 2 еллар бар иде бит инде, полторашник дип әйтәләр аларны, ул полторашниклар белән хезмәт иткәннәрнең сөйләгәннәрен генә беләм, инде алардан калган инде әйберләрен, анда бар культура үзенчә дип әйтик инде, армейский фольклор дип әйтик мәгънә. Бар бит инде ул кала менә 2 ел служить иткәннәр шулай әйтә иде диләр, полторашниклар шулай дип әйтәләр. Мин дә үзем 1 елга туры килдем. Партянкада бәйләдек. Армия бар алдыннан әти инде 82дә хезмәт иткән бит Германиядә. Менә улым шулай әйтәләр дип полотенце белән күрсәтә миңа. Ансы да кирәк булды баргач, ансы да җайлы булды дип әйтик инде. Менә сырым юк, партянкалар юк диләр инде, анда уже берцы дигән бер юк, ул сапоги иде, аннан да рахада бер юк, аның партянкасын куясың, самолет дип әйтәләр син аны. Рота подъем вакытында киргә дә бик җайлы, бик тиз аны. Вот шунда киеме, инде өскә киемебездә карыйм мин телевизорлардан икенчерәк дип карыйм әле мин аларны тоже. Хатларда бар әлбәттә, телефон дигән нәрсә инде ул гелләкми иде. Менә мин хәзер соцсетларда карап утырам, кай вакытта әниятләр белән дә аралашам, үзебезнең мәктәптән чыккан выпускникларыбыз белән дә сөйләшәбез. WhatsApp'тан язалар, шалтыраталар дип әйтәләр. Андый WhatsApp дигән әйбер юк бит инде, элек хат язайык, әлбәттә минутка бирелә, ялкыны бүлмәгә кереп, шунда хат язып, кайтып аралашайык инде якыннар белән. Әлбәттә хат языбыз булды, яздык хатларга. Сез әле армиядә өйрәнгән тизлеккә һаман да шушы режим белән яшисез шулай бит. Сез бик кызу кеше. Шунда шундый кызу инде теге бездә приказы бит инде ул, монда тоже эштә шулай туры килә, задача куялар, ул задачаны кыска вакыт эчендә эшләргә кирәк. Әлбәттә инде ул навыклар дип әйтик инде тормышта да кирәк. Инде менә без сезнең белән бер очрашканда мин столовый турында сөйләдем сезгә, шулай бит ротада 100 кеше, мин 4нче взводта, иң соңгысында дип әйтик инде столовыйга кергәч, анда дивизионный столовый зур 700 кешегә, әле берсендә 20 санап та чыктым. 700 кеше сыя икән дип, шунда килеп кенә утырасың. Рота подъем, окончить прием пищи диләр. Беренче атналарда ашамыйча чыккаладым инде, булды андый хәлләр. Иннән нары аңлап бетердем. Шул тизлеккә яләнгән. Әйбәт әйбер түгелдер инде ул, конечно, но кайбер вакытта тиз генә эшләп атасы булганда кирәк булгансы да. Бик рәхмәт, һәм инде тагын сез менә егетләргә ниләр киңәш итәр идегез? Бәлки бүген бергә хезмәт иткән егетләргә сәламнәр дә җибәрү мөмкинлеге барлыкка килде. Аны дагын сез инде башкарып чыга аласыз. Сезнең телеканал бит инде интернетта да транслировать итәләр, YouTube'та да бар. Әлбәттә, бәлки кем белә, күрерләр безгә бергә хезмәт иткән егетләр. Алар белән соцсетларда да связьда торабыз. Барысына да сәламнәр әйтәсем килә. Инде якын тирә Кукмара, Соба районында якташларыбыз бар. Аларга бик зур сәламнәрне юлыйсым килә. Инде киләчәктә армиягә барасы егетләргә армиядан куркасы түгел, барырга кирәк дип уйлыйм инде мин үземчә. Бердә армиядә хезмәт иткәнемә үкенмим. Гел якын җылы хәтерләр белән искә алам. Бик рәхмәт безнең тапшыруда катнашканыгыз өчен. Һәм инде алдагы минутларда без сезнең башкарудагы иң матур җырны карап үтәрбез. Рәхмәт. Встанем, пока с нами рядом Господь и истина с нами. Там сверху на нас тот, кто смотрит родными глазами. Они улыбались, как дети, и в небо шагали. Встанем и песню затянем. Встанем, пока с нами рядом Господь и истина с нами. Мы скажем спасибо за то, что победу нам дали. Я верю, что мы обязательно встретимся с вами. Встанем и вместе затянем. Встанем и
бьется сильнее в груди наша вечная память между нами. Встанем, герои России останутся в наших сердцах до конца. Встанем и вспомним всех тех, кого в этом огне потеряли, кто шел воевать за свободу, а не за медали. Я верю, что мы обязательно встретимся с вами. Встанем и снова затянем. Встанем, и бьется сильнее в груди наша вечная память между нами. Встанем, герои России останутся в наших сердцах до конца. Встанем, встанем, встанем. Икенче кунагыбыз Сатыш авылында яшәүче Сабагаз идарәсе хезмәткәре Альберт абый Закиров. Хәерле кич, Альберт абый, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле кич. Бүгенге тапшыруга нинди кәеф белән килдегез? Күтәренке, яхшы кәеф белән. Бәйрәм белән тәбриклибез сезне һәм әлбәттә инде бүген без армия хезмәте турында сөйләшәбез. Төп тема менә шул хакта. Сез ничәнче елларда һәм кайда хезмәт иттегез? 1989 елдан алып, инде 2001-гә кадәр Волгоград өлкәсе Камышин шәһәрендә авиационный частьта хезмәт иттем. 2 ел. Мин инде авиационный частьта аэродромный ротада булдым. Без инде 2 ел самолетларга аэродромны әзерләп тордык, очышларга. Ул вакытта инде армияга китү һәрбер ир-егетнең бурычы. Без инде ул вакытта инде армиядан калсаң ничектер икенче төрле карыйлар. Безнең менә класста 17 малай укыдык, без 17 бездә хезмәт итеп кайттык, исән сау. Шул армия инде бөтенебезгә дә кирәк, ир-егеткә. Мин инде яшьләргә дә шуны телим. Исән сау, сау-сәламәт, таза ир-егеткә армия хезмәтен үтәп кайту берни түгел. Хәзер бит тем более бездә шикелле 2 ел түгел, 1 ел хезмәт итәләр. Ну инде минем әйтәсем килә, 1 ел инде ул эстрок, ул 2 елга үзгәртсеннәр. 1 елда бер нәрсә дә өйрәнеп тә булмый, ияләнеп тә булмый, уже кайтыр вакыт җитә. 2 елда инде бөтенесенә дә өйрәнәсең. Армия минем менә үземә инде чисталыкка, тәртипкә, эшкә өйрәтте. Армияда барсындагын үзең эшлисең, анда эшләүче юк. Ашарыңа да үзең пешерәсең, кереңе дә үзең җуасың, идәнеңе дә үзең җуасың, постелеңе дә үзең заправляйтесің. Шуңа күрә минем инде теләк һәрбер егет армия сафларында хезмәт итсен дип алам инде. Альберт абый, менә журналистның сораулары сөйләшкән вакытта килеп туа инде ул. Сез хезмәт иткән елларда бит әле сөрәннәр дә шаулап, гөрләп узган шулай бит. Авылыгызда ничек озаттылар сезне? Сөрәннәрегез ничек үтте? Кызлар кулъяулыклар чиккән идеме? Ул вакытта инде һәрбер егеткә инде кызлар, классташ кызлар, инде һәрбер егетнең үз кызлары бар бит инде. Алар инде алдан ук чигеп әзерлиләр кулъяулык, ул кулъяулыкларны берсен-берсенә бәйләп, инде муенга асып, сөрәннәр уздырып, кич белән уздырасың инде сөрәнне, аннары икенче көнне иртә белән узату көне була бит инде. Анда инде җырлап,
урамны тізіліп, шулай тұрып ұзаталар ие. Бек көңілі енді. Якыннар елы, бұршылар шулай бейт. Ұзатырға мінгенлердір хәрби комиссарият яна. Бүтін яшташлар, енді ауылдашлар, мені енді ауылдан да ұзатып қалалар еді. Тем более біздің Сатыш ауылынан yol орталығынан кеткеш, ауыл білән ұзатып қалалар ие. Менә армияның айрыша қойсы вақиғалары сіздің хәтердә соқланып қалған? Армияның бүтін ісідегі хәтердә соқланып... Шет жерлеріні көруден башлап тұрын. Шет жерлеріне ие. Мен өзім Волгоградский облыстағына түгел, Ставропольский крайда да, Ростовский облыста да болдым. Командировкаларда да болдық. Матур-матур шәһәрләрне көрдік. Енді Средний Кавказский военный округта қызмет еткеш, бізде енді татарлар жоқ ие. Орыслар дағын бек Азия, Средний Азия көпшілік. Соңа көре достар дағын енді, 2 жылдық достар дағын шулар арасында біз енді ұшырашмасақ дағын телефоннан, интернет аша аралашабыз. Көпшіліклерін, көп егітлеріні Қозанда дағын ұшыратабыз. Алар бет енді сатып алу білән шұғылләнәләр. Средний Азия көбірек базарларда ұшырашабыз. Армияда қызмет еткенші яқыннан самолетны көргеніңіз бар еді ме? Самолетны көрген жоқ ие. Бірінші көрдіңіз деме қызмет еткен уақытта. Ненде хислер кешірдіңіз? Ауылдан келген ғади малай? Бізге бек сәйір болды енді, аның бет енді военный самолетларының аларының тауыш бек күшлі. Аты аэродромда, тем более 2 ел бойы аэродромда болғаш, біздің көз алдында ерте білән башлана, кешке қадар полетлар, анда үйретелер летчикларны, еш летчикларны ұшырға. Біз енді шул самолетлар ұшсын үшін аэродромны қар уақытта шиста тұтарға тиіш, бір шүкте боларға тиіш түгі, бір бүртік қарда боларға тиіш түгі, бір бүртік бұзда боларға тиіш түгі. Ялы да жоқ, қар яуса жоқлайды алмайсың, неше суткі яуа, шул суткіні шистатып тұрасың. Сондай біздің менің өзімнің қызмет еткен уақытта сондай бір источник болды. Аэродром погода шулай кисәк өзгәріп, аэродром қатты. Шистатып бітіре алмадық. Ол енді біз енді ойладық. Ауылда бет енді аның үшін нәрсе бір сөз айтмаған шекілі. Армияда енді сразу комиссия келіп түсті. Кімдерді вагонларынан алып аттылар. Міне сол бір 15 минут полетны үзген үшін сондай қатылығы енді сол көз алдында қалған. Истә қалған. Әйіміне, сіз бет енді пилотларны үйреткен жерде қызмет еткенсіз. Өзіңіздің де келешекте самолет ерлерге тілегі шундай қиялығыз барлыққа келмеді ме? Жоқ, самолетқа қиял келмеді. Мен ауылда туып өскеш енді тезірек ауылға қайтасы келе тәқдимлер болды. Армияда қалдырға да тәқдимлер болды. Ауыл баласы енді біздің тезірек әтияны яғына ауылға, Рустарияна қайтасы келе. Сол, бұлай летчик бұларға қиялым болмады. Кімдер білен хатлар алыштығыз? Туған яқтан нендей іштәліктегі хатлар келейді? Туған яқтан илегілер білән енді, әтиянилер білән. Менің ерген қызлар білән енді. Алар бір неше еді? Классташ қызлар бар, енді ерген қызлар. Қызым бар ие, аның білән енді алышыстық. Сол хатлар күтіп алайық. Өзім бек язарға яратмайым. Хат язарға енді 3-4 хатқа біргіне хат язатырған ем. Анда нәрсе язасың, барсы да айбәт, барсы да яқшы, менің хәлләр дейсің, енді анда бір бүтәнәй бір яза алмайсың. Ешлерге кеңеш етіп, нелер айта аласыз? Ешлерге кеңеш етіп, менің айтасым келе енді еш вақыттан спорт білән әйбәтләп шұғылләніп, сау сәлемет болып, юқ бар ішлер білән. Оқмайша,
яшы тулғаш армия сафларына барып, хезмәт итеп, кайтсалар, ул үзе өчендәген, ил өчендәген бик кирәкле нәрсә, илне саклау. Безгә әйтәләр, яшь вакытта инде biz sizni saqladık, bizni saqlagыз дип, менә бездәген шул ук сүзне әйтәбез. Biz saqladık, bizni дәген сакласалар дигән теләктә инде. Бик зур рәхмәт, сезнең киңәшләрегез яшь егетләргә ярдәм итәр дип ышанып калабыз һәм инде сезнең башкарудагы нинди җирдә карыйбыз, Альберт абый? Мен инде үзебезнең авыл турында, авылыма багышлап язылган җыр "Сатышым" дигән җырны җырлап үтәм. Әйе, сезне армияга озатып калган һәм каршы алган авылдашларыгызга сәлам булып яңгырасын әле. Kelteli, күңел уйлый барлый үткәнне, сатыш авылыннан киткән кеше, сагынмыйча гомер итәрме? Таллар куенында утырасың, саклап безне ачы җилләрдә, авылым сатыш күңелемдә сагыш, сагынып кайтам ерак җирләрдә. Kaytam yırak җирләрдә. Көтеп ала якын туганыдай, каршы ала күргән белгәне, чишмәләре, елгалары тарыта, язмышлары читтә йөргәне. Таулар куенында утырасың, саклап безне ачы җилләрдә. Авылым сатыш күңелемдә сагыш, сагынып кайтам ерак җирләрдә. Таулар куенында утырасың, саклап безне ачы җилләрдә. Авылым сатыш күңелемдә сагыш, сагынып кайтам ерак җирләрдә. Шатлыкларга авылым сөенә, сатыш бабай каны типкәнгә, кеше кайгысына елый белә, балы шишмә суын эчкәнгә. Таулар куенында утырасың, саклап безне ачы җилләрдә. Авылым сатыш күңелемдә сагыш, сагынып кайтам ерак җирләрдә. Кайтам ерак җирләрдә. Таулар куенында утырасың, саклап безне ачы җилләрдә. Авылым сатыш күңелемдә сагыш, сагынып кайтам ерак җирләрдә. Авылым сатыш күңелемдә сагыш, сагынып кайтам ерак җирләрдә. Сагынып кайтам ерак җирләрдә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бәйрәм тапшыруыбыз алга таба дәвам итә. Бу минутларда минем янәшәмдә район мәдәният йорты хезмәткәре Айнур Гәрәев. Исәнмесез, Айнур, хәерле кичләр. Хәерле кич, Гөлназ. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Айнур инде райондашларыбызга бик яхшы таныш. Ул армия сафларында хезмәт итмәгән. Шулай да хәрби патриотик тема аның иҗатында аерым урын алып тора. Һәм бүгенге тапшыруга без аны нәкъ менә шуның өчен чакырдык та, Айнур.
Шулай әлбәттә. Үзем армияда булмадым, әмма ләкин армияда хезмәт иткән барлык егетләрне дә хөрмәт итәм. Үзем армияда булмагач та, барбер дә армияда булмау кирәк түгел дигән сүз түгел. Армияда хезмәт итү бик кирәк егет кеше өчен. Без инде сәнгать юлын сайладык, иҗат юлын сайладык. Автомат урынына безнең төп коралыбыз, төп эшебез микрофон. Айнур, инде сезнең эшегезнең армия хезмәте белән охшаш ягы да бар. Чөнки сез һәр вакыт эштә гаиләгезне бөтенләй күрмисез диярлек. Бәйрәмдә дә, ялда да, һәм инде мондый көннәрдә дә сез һәр вакыт хезмәттә шулай бит. Шулай, Гөлназ, дөрес әйтәсең, халык ял иткән вакытта без инде әлбәттә халык өчен тырышабыз. Күп кенә бәйрәмнәр безнең сәхнәдә үтә. Яңа ел бәйрәмнәре дисәк тә, 9 май, Сабан туйлар, халык рәхәтләнеп күңел ачкан вакытта без инде әлбәттә аларның күңелләрен күрәбез. Халык өчен, мәдәният өчен эшлибез, Аллага шөкер. Һәм әлбәттә бу үзенә күрә бер горурлык минем өчен. Эшләп торырга язсын, яшь вакытта эшләргә кирәк. Нинди өлкәдә эшләсәң дә, эш куйсаң да, хезмәт куйсаң да, ул кирәк эш дип әйтер идем. Сезнең очракта да, безнең очракта да. Бик зур рәхмәт. Киләчәктә хәрби патриотик тема буенча нинди планнарың бар? Иҗат эше белән бәйле. Иҗат эше буенча, менә без институтта укыган вакытта да хәрби чараларда катнаштык. Җырлар буенча да чыгыш ясыйдык, һәм инде театраль күренешләр буенча да без Казан шәһәренең төрле почмакларында чыгыш ясап, халыкка шулай хезмәт куя торган идек. Шулай хәлләр. Бик зур рәхмәт, Айнур. Һәм инде бүгенге бәйрәм кичендә син барлык мәдәният өлкәсе вәкилләре исеменнән һәм шәхсән үз исемеңнән дә тәбрикләү сүзләрен ирештерә аласың. Хөрмәтле безнең телевизор караучылар, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле якташлар, үз исемемнән һәм инде әлбәттә барлык иҗатташ дусларым исеменнән, җитәкчеләр исеменнән әлеге зур бәйрәм белән чын күңелемнән тәбрик итәм. Илләребез тыныч булсын, киткән егетләребез исән-сау әйләнеп кайтсыннар. Хезмәт итәргә китүчеләр дә, киткәннәр дә шулай ук үзләренең бурычларын югары дәрәҗәдә үтәсеннәр иде дигән теләктә калам. Дус булып, бердәм булып, матур итеп яшәүләр насыйп булсын киләчәктә дә. Бик зур рәхмәт. Һәм бүген нинди җыр бүләк итәбез? Җырга килгәндә, менә бүгенге вазгыятьне күреп торабыз, бераз гына илләр буенча аңлашылмаучанлыклар бара. Киресенчә, дус булып, матур булып, балкып, якты нур сибеп яшәргә кирәк, һәрберебез үз урынында кирәк. Җырымда дуслар турында булыр, дус булып яшәү турында җыр башкарып үтәм. Бик зур рәхмәт. Синең изге теләкләргә без дә чын күңелдән кушылабыз. Хәзер синең чыгышны карап үтик. Ой, рәхмәт. Bizge күрешүләр, исәнләшән сузып кулларын. Йөрәгемне ачып сезгә дәшәм, сезне яратканга дусларым. Аермасын иде безне язмыш, бергә үтсен җәем кышларын. Кайгыда да шатлыкта да бергә, иң кадерле минем дусларым. Ayırmasın iyiydi bezime yazmış, birge ütsün җәем kışların. Kaygıda da şatlыкta da birge, иң кадерле минем дусларым. Ора-йыраклыгы сизелмиде, сәлам булсын сезгә җырларым. Куанычлар күп, шатлыклары гына, телимен мин сезгә дусларым. Аермасын иде безне язмыш, бергә үтсен җәем кышларын. Кайгыда да шатлыкта да бергә, иң кадерле минем дусларым. Аермасын иде безне язмыш, бергә үтсен җәем
Безне берләштірә сезнең белән минем уйларым. Сәламәтлек бәхет юлдашы булсын, яратамын сезне дусларым. Айырмасын иде безне язмыш, бергә үтсен җәем кышларым. Кайгыда да шатлыкта да бергә, иң кадерле минем дусларым. Ayırmasın iyiydi bezine yazmış, birge ütsün şeyim kışların. Kaygıda da şatılıkta da birge, in kadirle minim dostlarım. Kaygıda da şatılıkta da birge, in kadirle minim dostlarım. In kadirle minim dostlarım. Бүгінге бәйрәм кешендә безнең иң зур сәлам һәм изге теләкләребез махсус хәрби операция зонасында хезмәт итүче батыр ир-егетләребезгә, сабыр гына аларны өйдә көтүче әти-әниләренә, тормыш иптәшләренә һәм әлбәттә балаларына, якыннарына барып ирешсен. Без сезне туган җирдә көтәбез, исән-сау әйләнеп кайтыгыз. Белүегезчә, ай башында Сабах һәм Теләчедән бер төркем райондашларыбыз хәрби комиссар Фәнис Закиров җитәкчелегендә Украинага гуманитар ярдәм илтеп кайтты. Алар белән безнең оператор да барып, хәрби операция зонасында эшләде. Махсус репортаж безнең атна информацион программасында урын алды. Сез аны кабатлап, экраннарда күрсәтелүче ысылтамаша кирип карый аласыз. Ә хәзер бу минутларда без махсус клипка күз салыйк. А зори здесь тихие, тихие, винтами туманов покрытые, озера багрянцем горят. А зори здесь тихие, тихие, как яблони соком налитые, и солнце, как в лапах шмеля. А ты знал, нелегко пробираться в тумане. Чуть оступишься, и можно упасть. Нужно верить, любить, жить по правде, чтоб любила любимая, чтоб она тебя дождалась. Ничего не ищи, не смотри в этой жизни. Это в сердце все есть у тебя. Озарит твою верность отчизне эта утренняя заря. Ведь на то она и заря. А зори здесь тихие, тихие, винтами туманов покрытые, озера багрянцем горят. А зори здесь тихие, тихие, как яблони соком налитые, и солнце, как в лапах шмеля. Хөрмәтле телевизор караучылар, солдатта булган диләр дип исемләнгән тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Тагын бер кунагыбыз белән таныштырыр вакыт килеп җитте. Ул Кызылмиша авылыннан Булат Галимов. Хәерле кич, Булат, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле кич. Сезне дә без ихлас йөрәктән бәйрәм, ватанны саклаучылар көне белән тәбрик итәбез. Рәхмәт. Булат Галимов иҗади гаиләдә туып үсте. Ул кичкенәдән төрле уен коралларында уйнады, җырлады, биеде. Арча педагогия көллиятын тамамлаган егет армия сафларында булып кайтырга да өлгерде. Бүгенге кичтә без Булат армия елларына кабат әйләнеп кайтырбыз. Ул елларны хәтердә яңартырбыз.
Нишенче елда армия сафларында алындың син? Барысы хакында да тулырак сөйләп үт әле. Мен 2004 елдан 2006 елга кадәр 2 ел Подмосковьеда космические войскада хезмәт итеп кайттым. Армия турында без гади солдатлар күбрәк нарядларда йөрдек инде беренче елларда. Башта дневальный булып йөрисең инде беренче елларда. Аннары наряд столовый буенча нарядта йөрдек. Икенче елларда бер ел хезмәт иткәннән соң дежурный пароти булып тора башладым инде. Ул дежурный пароти иң җаваплы кеше инде ротада. Бер суткага куела, ул һәрбер солдатның, һәрбер сержантның кайда булганын, кайда йөргәнен белеп торырга тиешле кеше. Аннан соң каравылда йөрдем инде. МТО дигән ротада хезмәт иткәч, МТО рота материально-технического обеспечения дип атала. Бу военный техникалар саклана торган паркта, нарядта йөрдем инде күбесенчә. Армияда нәрсәләргә өйрәнеп кайттың Булат? Армия күбесенчә тәртипкә, чисталыкка өйрәтә инде ул. Бөтен киемең, аяк киемнәрең чиста булырга тиеш армияда. Якаларың аппак көн сайын жуып торырга тиеш. Тәртипкә өйрәтә инде армия. Кирәк яшьләргә дә ген барсыннар, күрсеннәр, исән-сау әйләнеп кайтсыннар. Тагын нәрсәгә өйрәндем инде мин армияда? Шул автоматтан атырга, сүтеп җыярга автоматны. Шулар. Ашарга әзерләргә шулай. Әйе, столовойда нарядта йөргәч, ашарга да әзерләргә, өйрәнергә туры килә инде. Менә ул еллар хәзер дә синең төшеңә керәме? Керә. Һаман дагын көне белән төшкә кергәли. Аеруча кайсы моментлары керә? Рота подъем дип чыгарулары керә. Димәк, син инде йокыдан да бик җайлы уянасың. Әйе. Булат, инде без беләбез, син менә армия сафларында да гитарада уйнагансың, бөтен ротаны җырлаткансың, шулай бит. Ниндирәк җырлар башкара идегез? Татарча җырларга урын бар идеме гомумән? Менә сезнең ротада татар егетләре дә булдымы? Әйе, армияда күбесенчә армейский җырлар җырлый инде. Татарча җырларда татарлар бар иде, безнең районнан дагын бер егет бар иде. Ул Шәпки Саба авылыннан Абдуллин Марат исемле егет. Аңа күп итеп сәламнарымны җибәрәм. Татарча җырлар да җырлыйк. Менә шул Марат белән үзебезнең Татарстаннан булган егетләр белән татарча җырлар да җырлыйк. Бүгенге кичтә син телевизор караучыларга музыкаль бүләк алып килгәнсең, шулай бит. Композиция Сабырлык дугасы дип атала. Ни өчен әлеге җырны сайладың Булат? Сабыр булырга кирәк. Сабыр төбе сары алтын. Шуңа шул җырны сайладым. Синең теләкләргә без дә кушылабыз, ә хәзер әйдәгез Булат башкаруындагы әлеге җырны карап үтик. Күз яшьләрен күрсәтмичә, елмая көлә алам. Эчемдә ут янганда да сиздерми кала алам. Шуңа минем шын хисләрем бар Аллаһка таныш. Сабырлык дугасын укып, тик алга таба барыш. Шуңа минем шын хисләрем бар Аллаһка таныш. Сабырлык дугасын укып, тик алга таба барыш. Кешегә белдерергә кайгы баскан хәлләрне, ник сөйләргә үзең белән булган кыен хәлләрне. Шуңа минем шын хисләрем бар Аллаһка таныш. Сабырлык дугасын укып, тик
бик алға таба барыш. Шуңа минем шын хисләрем, бар Аллаһка таныш. Сабырлык дугасын укып, бик алға таба барыш. Яратмыйм мин кайгыларны, эчтә тотма дисәләр. Тыйынырак ул кайгыдан, башкалар да кисәләр. Шуңа минем шын хисләрем, бар Аллаһка таныш. Сабырлык дугасын укып, бик алга таба барыш. Шуңа минем шын хисләрем, бар Аллаһка таныш. Сабырлык дугасын укып, бик алга таба барыш. Сабырлык дугасын укып, бик алга таба барыш. Бик алга таба барыш. Хөрмәтле телевизор караучылар, солдатта булган дип исемләнгән тапшыруыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Барлык ир-егетләрне 23 февраль ватанны саклаучылар көне, батырлык, намус һәм кыюлык көне белән ихластан котлыйбыз. Тыныч күк йөзе, ныклы сәламәтлек, бәхет, шатлык, рухи һәм матди байлык һәр эшегездә зурдан-зур уңышлар телибез. Сез булганга имин булып ата таңнар. Тыныч матур тормыш белән үтә айлар. Бәйрәмегез котлы булсын, ир-егетләр. Мәңге тыныч, имин торсын җирләр, күкләр. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр диеп саубуллашабыз.